Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген 1 апрель тәсенә туры килгән эфирда сезнең белән мен Миңназым Сәфәров соңгы тапкыр очрашуым дигәнгә аптырамабыз. Ә моны бары тик 1 апрель көлке көнендәге шагыйрьлек көне кабул итегез. Яз кәефен ныграк тою, якыннарыгызның күңелен күтәрү өчен үзегездә берәр шаяру уйлап табыгыз. Чөнки без соңгы берничә елда артык җитдиләндек сыман. Хәтта кырысландык, усалландык дип әйтергә булыр иде. Ни өчен шаяруларны юмор сатирага төреп бирелгән тормыш фактларын ялган, бүгенге яшьләр тел белән әйтсәк фейклар алыштыра бара. Шаяру белән ялганлык арасында нинди аерма бар? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны без бүген танылган язучы сатирик Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Камил Кәримов белән бергәләбезләрбез. Камил Кәримов 1950 елның 1 июлендә Петреш районының Шәле авылында туа. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң бораулаучы, слесарь кебек тормыш һөнәрләрен үзләштерә. Аннары Казан мәдәният институтына укырга керә. Аннан соңгы елларда республикада чыга торган газета-журнал редакцияларында эшли. 2001 елдан башлап бүгенгәчә Казан утлары журналының проза бүлеген җитәкли. Аның әдәби иҗаты эстрада белән тыгыз бәйләнгән. Ул дистә еллар дәвам иткән Шаян сәхнә, Ачык сәхнә, Казимәсе, Көмеш кыңгырау кебек популяр телевизион тапшырулар, тамашалар авторы һәм алып баручысы буларак танылды. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты. Хайырлы көн, Камил абый. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. 1 апрель булуына карамастан, шаяру булып чыкмады, килүгез сезнеңме? Студияга. Ну, котыңны алдым бит инде. Котыңны алдыгыз, әйе. Менә үзең 1 апрельгә чакырасың. Үзең әзрәк шутканы аңламыйсың икән инде. Менә шулай тормыш шулай итә, Камил. Миңназым әйтәм, бер килеп чыкты бит ситуация, авылда әйтәм, мин бозау асырдырыйм, 2 түк пешән китергәндә кайтып алмасам, пешәнне саталар башка кешегә дигәнем, син кыйлып төштең. Минем котым будыма төште инде шундый хәлдәсен. Димәк тапшыруга ныклап әзерләнгәнсең син, ышанып. Менә тормыш шулай итә инде, Камил абый. Артык җитдиләнеп китәбез кай вакытта. Бу юморда үзе дә җитди бер бит әле. Менә бу безнең 1 апрельнең Рамазан аеның башлануына туры килүе дә менә дигән матур фал. Димәк без Рамазан аена күтәрәккә күңел, шат күңел белән, шатлыклар белән, сөенечләр белән куана керергә тиеш. Амин, шулай булсын, шулай була күрсен. Камил абый, безнең халыкта кайгысы күп көләр, кайгысы аз еллар дип әйтәләр. Менә сезнең үзегезнең тормышыгыздан кичкәндә, чыннан да шулай бит аласыз, үзегезнең тормышыгызны күздән кичергәндә. Гел миңа туры килә инде ул, әйбәт. Безнең нәселдә югыйса юморга бик хирыс кешеләр юк, әйбәт. Һаман көрәк сәнәк белән эшләгәннәр, әти мал врачы булган, сугыштан соң озак яшәмәгән, әни колхозда гомер буе, әйбәт. Әлегә дә бая көрәк сәнәк. Шуңа күрә мин күрәсең үземә үзем җуаныш тапканмын, әйбәт. Идә бик үскән мәктәпкә кергәнче, апа белән авыллар уйнап үскәннәр, мине бикләп калдырып, рәхәтләнеп, бала карыс килмәгән. Менә шул юмор дигән әйбер ул рәхәт тормыштан килми. Юмор һәр вакыт михнәттән туа. Язучылык шикеллегеме? Әлбәттә шул ук. Нәкъ шулай. Мин ул язучы булыр өчен тегән ниндидер әзерлек дигән әйберне аңламыйм. Китаплар укып кына язучы булып булмый. Тормыш үзе сине әзерли. Һич кем әйтмәсә син үзең теләсәң генә әлбәттә. Үзең теләсәң генә. Хыяллансаң гына. Камил абый, сез кеше көлдерү, шаярту өлкәсендә бит зур тәҗрибә туплаган кешеме? Менә тәҗрибәле кеше буларак әйтегез, кешене көлдерү өчен нинди шартлар була диш? Гомумән аның формуласы бармы берәр? Беләсеңме, менә бүген синең кәефең буздым бит, әйме? Димәк, кешеләрне көлдерү өчен кемнеңдер кәефен бузарга кирәк барыбер. Бер кеше дә үзенә төбәп әйтелгән юморны кабул итми, хәтта безнең Батулла инде нинди юморист кешеме? Үзе дә. Син аны шаяртып кара. Ул кире килеп сиңа, мин алай шаярткан jarapмы дип әйтә. Габдрахман ага Минский, мин Ялшар Союзында эшләгәндә, ярымнан үтеп китте дә, Габдрахман ага, мин әйтәм, әүди бу. Син Габдрахман Синский килде дә, мин үземнең исемне бузганны яратмыйм диде. Башкалар елмаеп калды тегендә. Ягъни менә юк кына әйбер дә. Шаяру гына бит әйме? Кемнедер көлдерү өчен кемнәндер көлөргә кирәк һәр вакытта да. Сезнең бер хикәягездә вакытлыча арткы партага барып утырган җегет булай ди. Моннан барысы да уч табагында күренә. Шуңа да үртисе, шаяртасы, көлдерәсе килә ди. Менә димәк, көлү өчен кешеләргә я истән аска карарга кирәк, я арттан алга таба карарга кирәк, дөресме? Ләкин мин арттагы партада утырган кеше булып күз алдына китердем. Мин аларның хәлен аңладым. Чөнки мин үзем беренче партада утырдым гомер буе. Ләкин анда буй буенча утырталар бит. Буй буенча һәм күз буенча. Мин инде буй иң кечкенә иде минем буем. Әле дә Аллага шөкер генә әле. Укытучының күз алдында утырдым мин. Ләкин укытучының
көз алдына отырып, мен оқытушы арқылы көрейдім, арттағы партылы малайларын нәрсе эшләгәннәрен. Конфет белән уйнап отырганнарын, алар инде күрәсең, көр тормыштан эме, хәтта тактага дәрес вакытында конфет ыргытканнары да була иде. Анасын әниләре килеп, җилтерәтеп алып кайтып, "Каян алдың сен бу безнең конфетны?" дип. Ягъни мин оқытушы аркылы күрәйдем бу дөньяны. Һәм менә аларның холкы әкренләп безгә сеңә башлаган. Безнең иң сагынган кешеләребез шушы мәктәп классташларыбыз бит инде иң сагынган. Аларны шул шаяннары да, хәтта әзрәк хулиганнары да сагындыра. Алар җитди кешеләр. Хәтердә беренче истәлекләрдер инде. Җуелмый торган беренче истәлекләр. Хәтердә калган. Ул вакытта безнең әле баш миендә теге файллар ирекле, буш әле язып кына булмый. Хәзер уже сыймый хәбәр мәгълүмат файлларга баш миендә. Теге ураза башланыр алдыннан булса әйтим инде, аны сүз кыфыр сүз булып тыйлырга мөмкин. Заманасына күрә уразасы дигән сүз бар, име? Заманасына күрә юмор дип әйтә алабызмы? Әйтә алабыз, әлеге дә баягы безнең юморсыз концерт булса, безнең ул концерт булып саналмый, әйме? Тамашачы залдан елмаерга тиеш. Эштә син әгәр дә гел сөмсерен кыйлып җирсәң, сине тагын яратмыйлар, име, кара киеп җирсәң, нәрсә бар икән дип, сине җә авыруга саныйлар, җә көнчелеккә саныйлар, име. Юмор һәрвакыт булырга тиеш. Хәтта юк кына җирдә дә, менә трамвайга килеп кергәч тә, мин ничәптер халыкның елмаюын телим, әйме. Мин хәтта кондукторга бер табышмак уйлап тапканмын. Кысыла килә дә акча сорый. Кем ул дисең, әйме. Аны башта белмәдем. Кондуктор, мен менә син табышмак, син җылмаеп җөрәр шулай үзеңдә. Кондуктор җылмаям инде, әйме. Бөтен дөньяны җылмайтып булмый. Аңа омтылырга ярамый әлбәттә. Чөнки күреп торасыз, җылмайыр өчен әзрәк ил җирләрдә тыныч булырга тиеш. Бу арада җылмаю югалыбрак торды. Өмет тә булырга тиеш, име? Өмет булырга тиеш. Өмет җылмайтырга тиеш. Ковид аркасында җылмаюдан тукты яздык, әйме. 2 апрельбез безнең шул ковид дип үтте бит. Бу безне борчый әзрәк кенә. Ну, халык җиңә. Татар ул шул кадәр юморга хирыслы халык. Әле мин Хуҗа Насретдинның, син беләсең микән, ЮНЕСКО оешмасы бит Хуҗа Насретдинның туган елы итеп 98 елда 700, аның туына 700 ел дип алды, яме? Хәзер аңа Хуҗа Насретдинның туына 724, киләсе елга 725 ел була туына. Ләкин Иманым Камил ул татар булган булырга тиеш. Ләкин Хуҗа Насретдинны бөтен дөнья белә. ЮНЕСКО оешмасы алынгач, димәк безнең татар бөтен дөньяга шат күңелле халык булып таралган дигән сүз ул. Камил абый, Совет чорында шаяру бар иде инде, ул ничек тормыш икән булса шаяру, юмор бар иде, име? Үзенчәлекле юмор. Менә хәзер килешәсез микән, юк микән? Мин хәзер Шаян журналында чыккан архивтан алынган рәсемнәрне бастыралар кай вакытта, шуларны карыйм да мин аңламыйм кай вакытта, аңлап бетермим. Кайсы җирендә килергә кирәк булды икән дип моның дип уйлыйсың? Була андый хәл, чөнки рәссам, анысы рәссам юморы, әйме. Аларны редкалеге утырышында төзәтәләр бит. Алар инде үзләренчә күрә. Чөнки рәссам белән без ярыша алмыйбыз да. Ну, ничек менә хәзер кешене күлдерергә мөмкин хәзерге заманда? Бары тик сәясәт белән генә име. Сәясәттә бик шаярга ярамый. Сәясәт белән шаярмый. Чөнки бөтен тормышым сәясәттән тора. Хәтта матбугатыңның уңышы да, чыгышы да бит укучыга барып җитешә сәясәттән тора. Ну, нишлексең? Сызсыр вакытында әлбәттә без көридек. Анда гарантия бар иде. Без гомергә белмәдек. Нәрсә, нинди бәя, завод сугып чыгарган бәя, кашык алюминий кашык 7 тиен, әйме? Бүген дә 7 тиен, Бүген дә 7 тиен. Һәм заводтан чыккан бәя сугылып. Ул бер кем үзгәртә алмый аны. Шикәрнең бәясе артадыр, ипинең бәясе кем аны кем уйлаган ул вакытта? Юк та. Без шуңа күрә шат күңелле булган, әйме? Тамак тук булган, süt дөрес булган, ипи ит дөрес булган, әйме? Менә хәзер бит базарга күчтек бит. Без аны күчмәсек тә инде бер Советлар Союзы гына кала алмый бит инде бит базар уртасында мискин булып. Ярдәге инде әлбәттә бөтен нәрсә бар. Витамин, рәхәтлән хәзер бит. Иттең әле колбасаның бер 10 төрлесе, 12 төрлесе. Ләкин кешенең күңеле көр түгел. Чөнки һаман яңалыклар асып җибәрдек изисә телевизордан. Тагын нәрсәнең бәясе артты икән, тагын кая китте икән, тагын кайда кризис икән, кая сугыш икән. Сугыш битеп тормый. Бездә генә түгел, бөтен җирдә битеп тормый ул. Туктаусыз. Һаман сугыш корал җитештереп торалар бит. Нишләп бөтен илләр җыелып, әйдәгез бер нинди корал җитештермибез. Хәтта мылтык та ясамыйбыз дип карар кылса, менә шул вакытта җир шарында гел юмор гына булачак. Камил абый, аннан соң бүген теге тарихтан карасаң, баксаң, 1 апрель көнне Совет системасының теге махровый дип әйтәбез инде, мүкләнгән вакытында
баксаң күрсәң 1 апрель көнендә бәяләр кими торган булган икән, елга бер мәртәбә. Менә шуннан соң теге ул процесс тукталганнан соң көлкә кенә кирип киткән дип әйтәләр менә. Дөрес булса шул. Моның бәясе төшкән дип атарга кирәк инде моны, әйеме? Бәясе төшкәннәр. Ну, бәясе төшкән әйбергә халык бары сагаеп карый иде инде. Аннан соң сайлау көннәрендә безнең зур бәйрәм була иде, ярминкә, сайлау залларында халыкка килә иде. Һәм гадәттә кибеттә бик күренмәгән әйберләр дә була иде анда, әйеме? Ләкин бәясе төшкән әйбергә ул дөресен әйткәндә кайбер кешеләр дә бәясе төшеп ата кай вакытта. Бигрәк тә кеше күлдерә дип адәм күлкесенә калсаң, ул үзебезнең дә бәя төшеп китәргә мөмкин. Һәм аннан соң еллар буе шул җәрәхәтне төзәтергә маташабыз, гафу үтенгән кебек итәбеме. Шуңа күрә кеше күлдерәм дип адәм күлкесенә калу бик җиңел хәзер. Камилә менә әйттегез инде, өлешчәсез җавап бирдегез бу сорауга, ләкин шаяру, көлү, күлдерү өлкәсендә эшләгәч зыян салынмаган шартларыгыз булдымы үзегезгә үзегез? Бу мин аңа яраклашкан инде хәзер име. Мин былай үпкәләсәм дә, үпкә мине узакка бармый. Әгәр мин хәзер бөтен үпкәләгән кешеләрне хәтеремдә тота башласам, миңа гомумән әйткәндә бик күп кеше белән сөйләшмәсә кирәк. Мин аны онытырга тырышам. Һәм онытырга тиеш буласы сезнең юморны, әйме, мәсәлән. Әлбәттә, әйе. Ул ситуация карап, юморы да килеп чыганың әйбәт үзенә күрә. Бу кем әйтмешли, гафу итә белмәсәң бу дөньяда бик авыр шиңа җыеп барсаң. Ходай Тәгалә миңа шундый бер сыйфат биргән, мин сызып барам хәтердән андый авыр минутларны. Үтеп китәм. Чөнки мин һәрвакыт үземнең оптимист икәнем белән, һәм минем әле һаман да тормыш кашмаган хыяллар бар. Аны хыялга ашырыр өчен әле минем бик күп кешеләрне елмайтасы бар әле, Алла бирсә, әйбәт. Бу миңа Ходай шушы саулыкны сакласа иде. Бу профессиональ дип атала инде. Бу бәлки шулайдыр да. Коронавирус зәхмәте Камил абый бик күп пенсионерларны вакытсыз алып китте арабыздан, әйме? Да. Бик күп кешеләрне кырды, хәтта санарга яратучылар уңайсызланмыйча гына менә фәлән миллион кеше безнең мәрхүм булды һәм пенсия фонды фәлән кадәр миллиард акчаны янга калдырды дип тә языктылар. Бу теге шаяру түгел, беренче апрельдә язылган түгел име? Сез шул коронавирус җыкмасында миңа якын килмәсен дип эшләп йөрүегезме? Нидә пенсиягә килеш казанлыкларында Менә булай. Без менә шушы сез белән сорашып сөйләшеп утырган көннәрдә мин инде хәзер эштән азат име? Инде җитте 21 ел дигәндәй казанлыкларда гына эшләдем име? Яшьләр эшләп карасын. Мин аларга бәлки тормоз буламдыр, бәлки минем таләпләрем аларга инде ошамый да торгандыр. Кай вакытта бик үк төзәтелмәгән килеш чыгуларында әсәрләрнең име. Мин түздем шушы нәрсәдә ибет. Һәм әдәби процессны мин 40 елым белән. Яшьләр газетасында да әдәби хезмәткәр кебек эшләдек без. Чаянда мин җаваплы секретарь һәм тәрҗемә кебек эшләгән кеше име. 12 ел буе Чаян миллионлы тираж журналда. Мин инде хәзер аз гына үземнең нәрсә, кем ичендә яшәгәнен беләм, кем арасында яшәгәнне һәм кем белән зирәк ничегрәк сөйләшәсен дә беләм. Куштаннан мин үземә кирәген бер әкрен генә Ходай Тәгалә биреп тора. Ашыктырмаска гына кирәк. Безнең әнинең авыр туфрак җиңел булсын. Менә казны 14 йомыркага утырта казны. 14 дә чыга инде, белә ул аны жыл сайын. Ләкин ничек чыкмый бу, ничек чыкмый дип сабырсызланып, бер йомырканы ашып карый иде. Суга сала, типми бит бу ди. Ә ул ядан чыккан йомырка типми. Ашып карый алай. Каз бәпкәсенең борыны чыга, җабыштырып куя, ләкин инде бәпкә чыкмый. Ашыктырга ярамый бер нәрсәдә дөньяда, әйме? Шуңа күрә үз вакыты белән юмор да булыр, нидә? Юмор безне әйләндереп алган. Әле менә нидә шундый каты бәгырьле юморлар да була. Хәзер 11 елда машина алдым инде, нихәят иске машинаны утилгә сатып 50 тәңкә хөкүмәт алды. Һәм мин җиңелчә генә бер мотор машина алдым инде, Ford дигән. Хәзер машинаны күрсәтәсе килә бажайга. Хатынның апаларына кайтып күрсәтәсе килә машинаны. 5 март көнне малай. Миңа шул көнне Тимер Шәйх Азат әйтә, Камил, әйдә киттек Чаллыга. Концерт бар. Менә концерт бар. 5000 сиңа сразу да әйме. Мәйтәм мин вәгъдә бирдем туганнара кайтам дип. Кайтып киттек тә. Бузлавык, әле апрельдә нидә? Знак тора 50 дигән. Мәйтәм, мондый караңгыда нинди гае торсын. 90 белән килеп тә кирдем. Анда 90 градуслы бурылыш икән. Һәм теге отбойникка барып та бәрелде машина. Ярый страховать ителгән. Хәзер шуна кайттык. 12,000 ярым түләп кайтарды эвакуатор Казанга машинаны. Азат Тимер Шәйх сораша, "Ни хәл, күрсәттең машинаны?" Азат мәйтәм, "Күрсәттем, 12,000 ярым тиеп кайттым." Менә минем белән барганмысың, 5000 тәңкә акча эшлидер инде. Өлешчә булсалар нишләр гадыр яме? Алар да бит шулай торып үртәп шаярта минемдә. Алар бик шат күңелле безнең гел җырган кешеләр. Шулай Рәсим Низамов та бик шат күңелле. Җибар Галидинов та юмор. Мин шулар белән җырдым нигездә инде. Рөстәм Сәвәров бит Сургутларга автобуска утыртып алып барды. Гел ниндидер мин эшләгән ниләр бригадаларда гел
күтәренке кәеф иде. Беркем кимсеми үртәлми, мин шаяртып бара алам юл буе, үземнән көләләрем рәхәтләнеп. Шуңа күрә мин әйбәт яшәдем дип саныйм үземне, Аллага шөкер. Һәм коронавируста чегенгә инде хәл куркыныч калмады, шәйе. Шөкер әйләнеп үтте ул. Әйләнеп үтте, прививка ясаттым әлбәттә. Әле мин кешечә спутник түгел, мин Ковивак таяр идем. Шәледә ясаттык хатын белән икебез дә, икесен дә име. Шөкер, ничектер әлегә якын тирәдә йөри ул минем, име. Бик әле курка, Ходаем сакланырга инде, сакланырга. Камил әби тагын бер күрәзешлек сәләтегез дә бар икән, теге шаяручы буларак. Бу чакта шаир маңансыз булып чыкты инде. Казан утларында яңа әсәрләр күрәчәк без әле менә бу коронавирус язучыларны бикләр язырга өйрәтте дигез. Һәм шуннан да без белмәгән, моңарчы белмәгән исемнәр барлыкка килә башлады. Чират барлыкка килгәндер инде. Менә мин хәзер чыгышка әзерләнәм. Нигә инде шул проза буенча язучыларның зур курултайы була инде. Коронавирус уңайыннан ул бөтен составны аларга ярамый утыртырга инде бит. Шунда миңа проза буенча доклад укытып килә. Һәм менә бу коронавирус инде әзәби әсәргә керә башлады. Һәм кем әйтмешли, бу трагедия бит. Трагедия. Без моңарчы яш шур килсә дә, сибирский язу килсә дә, без аны белмәйдек тә. Аны авыл хуҗалыгы үзе көрәшә иде, кешегә тимәйде. Аның дөресен әйткәндә, ул һәрбер патшаның бер шире булган инде. Әйбәт. Безнең Сталин шырында әйтгәндә, Хрущев шырдарында теге әзрәк кенә коршаңгысы ни таралган, без күрдек инде аларны. Ул коршаңгылар мәктәптә. Һәр үз шире бар. Әйе, Брежнев шырында әзрәк кенә психик авырулар күбәйеп китте, нишәптер, әзрәк алып китә башладылар. Әйбәт. Һәрбер президентка нидер авыру әзерләнгән. Күрәсең, бу зур сынау. Әйбәт. Авыру сыный бит ул җәмгыятьне. Син законга буйсынасыңмы? Син хөрмәт итәсеңме? Син үзең саклый беләсеңме? Без бит саклый белмибез үзебезне бердә. Сакларга кирәк икән. Шуңа күрә һәрбер шырның бер такташ әйтмәсе, сыгылышы була дигән кебек, әйбәт. Шире була инде. Һәм файдасы да була аның үзенә күрә. Күрәсең, нәтиҗә. Дөрес үткән. Хәтта Бөек Ватан сугышының да тарихи әһәмияте дигән ние бар иде. Тарих китапларында бүлеге бар иде, малай. Тарихи әһәмияте. Күрәсең, һәр нәрсәнең әһәмияте бар. Болар да без нәтиҗә ясарбыз. Кадерен белеп яшәргә ясасын соңыннан. Амин шулайсын, амин шулайсын. Тапшыруыбыз азагында якынлашты. Марсель Пруст сорауларына күчәбез. Мөмкин булган кадәресен, әйме? Сезнеңчә иң зур бәхет нәрсә ул? Иң зур бәхет саулык. Ләкин аны соңра аңлыйсың. Саулыкны югалтып битергәч кенә бәхетнең саулык икәнен аңлый башлыйсың. Баштан аңласаң, без бик озын гомерле булырык. Нинди илдә яшәргә теләр? Мин шул менә Миша буенда бер дәүләт бар, Шәле дигән. Шул Шәледә туып үстем, шуннан китүем дә мин укыр өчен, белем алыр өчен, кеше булыр өчен, һәм шунда кайттым. Һәм минем картлыгым шунда матур гына үтсә, бит. Шуны бәхет Иң итсәң, зур матур дәүләт шул, Шәле дәүләте. Яраткан ризыгыз. Ит жаратам инде, ит камырга төрүп бирсәләр, итне ой жаратам инде белән. Шмак диләр миннән, билен диләр, манты диләр миннән. Нәрсә булса да камырга гына төрүп бирсәләр инде. Сизелә инде миндә. Ит белән камыр аша. Аллага шөкер, Аллага шөкер, үзебез шәйе. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Иң сөймәгән нәрсәм икейөзлек. Менә шанып яшисең кайвакта, аралашасың. Хәтта серләреңдә сөйләргә мөмкин. Ә ул шул кадәр эшеңә керә синең. Һәм бактыңча 200 синең янында бер һәм ул минем иң курыкканым 200ләр. Ялганчылардан курыкмыйм. Чөнки ялганчыны беләбез ялганлаган. Һәм аңа ялганнасын өчен ялган әйберләр әйтергә тырышабыз. Ялганна дибем. Ә 200 кешене бик үк белеп бетереп булмый. Шул 200 кешедән куркам. Бу Марсель Пруст соравында булмаса да кыскачарак кына җавап бирсәгез, ялган белән шаир арасында нинди аерма бар? Ялган бер төрле шаяру бит ул кеше аны көткәндә әйтәсең шаяртасың. Кеше көтә синнән юмор име? Бу шаярасың. Ул сәхнәгә чыккач мин ялган сөйләдемме ниме ул аны шаяру итеп кабул итә. Чөнки минем язган әсәрем дә нидер ялганга корылган булырга мөмкин. Ләкин бит без шаяру белән терелгән ул. Әйе, сәхнәгә чыккач бит без халыкка ялган сөйләмибез име? Ялган аны юмор итеп сөйлибез без. Ә менә тормыштагы саның ялганы ялган урында, шаяру урында. Ялган сөйләү инде ул гомумән әйткәндә әлеге дә баягы 200лекнең бер төре булып чыга. Ялган сөйләү. Ихлас җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әни әйтмешли, уйнап көлеп шаярып яшәгез һәр вакытта да. Без һәр вакыт айның башын 1 апрель дип кабул итик, елмаеп көлеп яшик. Сау сәламәт булыгыз. Заманадан зарланып түгел, андагы кимчелек хаталардан көлеп, шаярып яшәргә язсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам. Исәнлектә күрешик.